19 мартта Политехник колледжда Science Skills һөнәри осталык чемпионатында графикалы дизайн компетенциясе буенча бәйге узды. Ул зәйдә беренче мәртәбә оештырылды. Целью данного чемпионата Әлеге чемпионатның максаты эшче һөнәрләрне пропагандалау. Урта һөнәри белем, чемпионат World Skills, чемпионат Junior Skills белем дәрәҗәсен күтәрүдән гыйбарәт, ди Ләйсән Миннахуҗина. Анда Политехник колледж һәм район шәһәр мәктәпләреннән 11 егет һәм кыз көч сынашты. Аларга креативлык, уйлап табу, төсләр һәм композицияләрен дөрес сайлау, шулай ук куркынычсызлык техникасын онытмау зарурлыгы торды. Задание заключалось. Бүгенге бирем чәчәк кибетенә логотип, дисконт карта һәм машина дизайны ясаудан гыйбарәт. Моннан тыш әлеге кибет рекламасыннан билборд ясарга ди Ирина Романова. Югары шипкәнең 8 класс укучысы Вилдан Мөхәммәдиев график дизайны аерым бер сәнгать төре дип саный. Графический дизайн. Графикалы дизайн бүгенге көндә бик популяр. Ул хәзер бар җирдә кулланыла, ди Вилдан Мөхәммәдиев. Мәктәп укучыларыннан тыш бәйгедә үзләрен колледж студентлары да сынады. Никита Петров биремендә һәр төсне диккать белән сайлаган. Дисконтный карта мин ясадым 3 төстән. Основной. Оранжевый, яшел һәм фиолетовый. Һәм зур квадрат эченә мин 3% скидка тыктым. Һәм кешеләр күрсеннәр. Бәлки текстта читтә мин куйдым инде ссылка һәм номер телефонын. Эшләрен тикшергәннән соң аның җиңүчеләре билгеле булды. 4нче мәктәптән Александр Цветков 1нче, Чыбылкыдан Булат Сафиуллин 2нче, 4нче мәктәптән Александр Цветков 1нче, Чыбылкыдан Булат Сафиуллин 2нче, 7нче мәктәптән Лилия Зәйнетдинова 3нче урында, 6нчы мәктәптән Лейла Галявиева төсләр сайлауда иң яхшы, Сәүләйдән Петр Руть иҗади якын килүче номинациясендә җиңү яулады. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.